Ниязга врач чакырырга соңдыр инде хәзер. Мин куйган диагнозга ышанмыйсызмыни? Юк инде, ышанам да. Бәлки тәрәзәне ачырга кирәктер, монда бөркү. Миңа нәрсә кирәген мин үзем дә белмим хәзер. Зөбәйдә, мин менә бер нәрсәне генә аңламадым. Нигә син егетләрне шулай мыскыл иттең? Шул кирәк аларга. Ә минемчә, үзеңне яратып йөргән кешедән шулай көлү ничектер яхшы түгел. Ярату тагын! Беләсеңме, ни өчен алар минем янда йөриләр? Ни өчен? Симпатичный булганыма күрә. Берсенең минем белән көймәдә йөрисе килә. Икенчесенең машинада. Ә мин ничек яшим? Күңелемдә нәрсә барлыгында аларның бит эшләре дә юк. Ә Әсхәт? Нәрсә Әсхәт? Ул да яратмыймы? Бала гына ич әле ул Әсхәт. Зөбәйдә, миңа калса, син әле үзең беркемне яратмыйсың, бары тик шул гына. Белмим. Бәлки яратамдыр да. Ә син үзең берәр кызны яратасыңмы соң? Яратам. Бик байдыр инде кызың. Соң яраткач, байлыкка карап тормыйсың бит инде ул, Зөбәйдә. Әй, алдыйсыңдыр әле. Бер кызың да юктыр. Үз дөньясына омтыла сине һәркем сөйрәргә. Зур бүләкләр вәгъдә итеп.